Есенімсіз эфирда яңалықлар шығарылышы студияда Лилия Гатина олға тоба қойбір темалар турында қысқаша. Шолда бақша жәмғиетлеріне автобуслар йüри башладығына бақшашыларының инді дәғвәлері бар. Нинди? Тән жарақатлары, бәрілулер, сынулар һәм башқалар бүгін травматологлар һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Ел башқа тик проблемалар шулық бірінші майдан шолда бақша жәмғиетлеріне автобуслар йüри башлады. Салқын хауа тұрышына қарамастан өз участокларына барға тілеушілер шақты көп. Рейслар тұтырықлы башқарыла. Әлегенің бақшашыларының барбір дәғвәлері бар. Нинди бұ турда біздің келесі материалда. Ертеңгі сағат 7 әйлі бірінші комплекс тоқталышында шоу-шу мұнан автобуслар бақшашыларыны түрлі бақша жәмғиетлеріне алып кетті. Қойбір пенсионерлар салонда урын алу үшін көпке иртәрәк келгеннер. Әбі кішілер жүрі бақшаға емі, тұралар, сәғатлер бойы, суғышалар онарсың, әрләшелер бірсі-бірсі біле, тәртіпсізленелер. Бақшашыларда шәһәргә кері қайту бойынша да дәғвәләр бар. Автобус 6-да киртәгә тиеш булды, 6 тулгынчы. Китә 7-дә, килеп җитә генә әле ул. Бақшашылар транспорт мәсьәләсе хәл ителер дип үмитләнә. Автобус бик соң килә, соң алып китәр безне. Тегендә бик соң барып җитәбез. Без вообще обедка гына барып җитәбез. Алай тоже дөрес түгел. Үзебезне генә йөртсеннәр, башкаларны алмасыннар иде безнең автобуска. Кіші көп болғаш, қойбір вақыт утыра алмайбыз вообще. Шундай проблема. Шәһәр хакимиятендә безгә берничә бакча җәмгыяте берләшкәнен хәбәр иттеләр. Алар бер-берсенә якын урнашкан һәм аларга пассажирлар агымы әзрәк. Юл шартлары аркасында бераз тотрыклыклар булырга мөмкин. Мониторинг даими алып барыла, рейслар техник бирим һәм расписание буенча башкарыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Тән жарақатлары, бәрілулер, сынулар һәм башқалар бу травматологларға мөрәҗәгать итүләренең бик аз өлешегенә. Бүген бөтен дөньяда аларның һөнәри бәйрәме билгеләп үтелә. Ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенең ашыгыч травматология бүлегендә бәйрәмнәр һәм ял көннәрендә тәнәфләрсез тәүлек әйләнәсе ярдәм күрсәтәләр. Иң ашыгыч очракларда ярдәм күрсәтүче табибларның эшен хезмәттәшем күреп кайтты. Бу табибларның эш графигында буш минутлары юк. Көн сайын пациентларның сәламәтлеге өчен көрәш бара. Алар травматологлар, көн сайын алар дистәләгән кешене аякка бастыралар һәм элеккеге тормышларына кайтаралар. Руслан Габдуллин шундый табибларның берсе. Аны кичкенәсеннән алып өлкәннәргә кадәр яраталар. Кешене якын итәргә кирәк. Аннан соң кеше сиңа ачыла, ул сиңа доверие итә башлый. Если син доверия добиваешься пациента, то есть отношения складываются таким образом, что син кешегә может больше помочь, чем пациент сам себе. Киселүләр, аяк-куллары сындыру бу ярдәм сорап мөрәҗәгать итүнең кечкенә генә исемлеге Владимир Шмаков ашыгыч ярдәм бүлегендә табиб-терапевт булып 2016 елдан бирле эшли. Мы здесь занимаемся сортировкой пациентов. Более тяжелых пациентов мы сразу сортируем, отправляем в приемный покой. Там уже занимаются наши коллеги, которые либо проводят какие-то операции, либо их госпитализируют. Какие-то более те случаи, которые мы можем здесь сами рассмотреть, да, то есть сами можем разобраться, мы сделаем сами. То есть гипсуем, отправляем какие-то вывихи, например, раны зашиваем. Һөнәри бәйрәмне табиб-травматологлар традицион рәвештә эштә каршы алалар, иң яхшы бүләк дип алар пациентларының рәхмәт белдерүен атыйлар. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. КамАЗ-Мастер командасы бақта Арчеда жеңді. Бірінші урынны Богдан Кәримов экипажы алды. Екінші булып Дмитрий Сотников финишқа келді. Эдуард Николаев дүртінші урында. Ярышлар Арчединск-Донской массивы территориясында Россия кубогы этабы һәм ралли рейдлар бойынша Волгоград өлкәсе чемпионаты статусында узды. Ең қызықлы мезгілләр турында алдағы материалда сөйләрбез. КамАЗ-Мастер командасын үш экипаж Дмитрий Сотников, Богдан Кәримов һәм Эдуард Николаев тәкъдим итте. Ярыш 17 майда 20 километрлы прологтан башланды. Беренче булып Дмитрий Сотников старт алды. Барлык экипажлар уңышлы финишка килде. Иң яхшы вакытны Богдан Кәримов күрсәтте. Местами попали просто на дорогу, слабо видимо, но Руслан молодец, ориентир, потому что развилки уходили, я просто рукой показывал, по этой или по той он мне просто показал вовремя, и все. Это было важно, чтобы сегодня попасть, потому что мы за нами все ехали, я думаю, след в след, еще даже улучшали, поэтому такой очень нервный, но быстрый участок.
Кыска участоктан соң икенче этап беренче булып старт алган экипажлар әле ачылмаган кумнар буенча хәрәкәтне тулысынча бәяли алды. Бу махсус участокта бер юлы 2 КАМАЗ мастер экипажына тәгәрмәшне алыштырырга туры килә. Были проблемы с шинами у двух экипажей, у экипажа Дмитрия Сотникова и у экипажа Эдуарда Николаева, у меня. Да, то есть у нас у обоих переднее правое колесо сегодня на половине дистанции, к сожалению, отошел корт. Вот. Ну и мы вынуждены были, конечно же, менять. Ярышның 3нче көне трассасы шулай ук 200 километрлы түгәрәкне кире тәшкил итә. Хәрәкәт кенә кире якка таба. Зәңгәр Армада экипажлары бу участокны да уңышлы тәмамлый. Ну и самое главное, что мы не имели технических проблем и все на финиш. Очень рад за экипаж Богдана Каримова. Показал хороший результат, отличный даже. Выиграл пролог, выиграл первый день и выиграл второй день. Причем молодцы, не только Богдан, а в целом экипаж. И Дмитрий Никитин, и Алмаз Ахмедов. Дмитрий Сотников экипажында көмеш, белорус Сергей Везович бронза медальга ия булды. Эдуард Николаев 4нче урында. Лилия Гатина, Елена Камалова, яңалыклар. Оңайлы җәйге аяк киемнәр демисезон итекләр һәм ярым ботинкалар ярминкә яршалда үзешен дәвам итә. Белоруссия аяк киемнәрен Муса Җәлил урамы 55Б үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча сатып алырга мөмкин. Төрле сезон өчен аяк киемнәренең зур ассортименты җылы ботинкалардан алып җәйге җиңел аяк киеменә кадәр. Обувь имеет очень красивую перфорацию и расположена по всей поверхности обуви. Спереди, сбоку, в области пятки, значит, вашим ножкам не будет жарко. Стелька анатомическая, повторяет форму стопы. Подошва выполнена из качественного каучука. Мягкая, не нагревается, дает амортизацию при ходьбе и снимает нагрузку на суставы. Күргәзмәдә ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен барлык төсләр тәкъдим ителә, иң мөһиме зур үлчәмнәрдә булуы. Она имеет с одной стороны резинку, с другой липучку. Хорошая перфорация по всей обуви позволяет ногам дышать. Подошва двухслойный полиуретан. Легкая, не нагревается и не лопается. Мужчины будут довольны. Шоулар Белоруссия аяк киеменең сыйфатын һәм уңайлылыгын бәяләргә өлгергән инде. Очень это удобно, я уже вот вторую пару, вот это 3-й год ношу. Лет смотрела именно светлые, чтобы были. Ну, я приехала специально сюда купить белорусскую обувь, потому что она мне нравится, я уже покупала. Белоруссия аяк киемнәр күргәзмәсен Муса Җәлил проспекты 55Б үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы адресы буенча табарга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Топ, топ, топ. Делаю первые шаги, чтобы стать айтишником. Учусь IT рядом с домом и уже зарабатываю. Получил новую профессию, чтобы постоянно быть в топе. В школе, колледже или на курсах начни карьеру в IT с компьютерной академией ТОП. Требуется слесарь-сантехник, зарплата 50 тысяч, график работы 5/2, вахта, бесплатный завтрак. Объем работы небольшой, рассмотрим пенсионеров. Телефон 8 917 926 0630.